Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге тапшыруыбыз герое гаиләдә бердән-бер бала буларак дөньяга килгән нәни кызчыкка әти-әнисе матур, гүзәл, шибәр булсын дигән теләктән чыгып, гүзәл исеме кушалар. Ул хәзер сез фотоларда күргән бала инде күптән үсеп буй җиткән, үзе дә тәҗрибәле әни кеше. Һәм һичшиксез бәхетле әни. Күрегез. Hiç көтмәгәндә, чакырылмаган кунак буларак без килгәндә, әлеге гүзәл ханым үзенең туган көнен билгеләп үтәргә җыена иде. Зурлап түгел, гади генә итеп, якыннары белән. Ишек ачып, беренче адымнарны ясаганда фатир буйлап, без дә белми идек әле бу хакта. Ярты гасырдан артык вакыт узганда киткән Альберт. Бөтенләй сизелмичә, сиздермичә. Якты дөньяларда ямьле яшәеш белән киткән миңа Ходай Тәгалә. Язмышыма рәхмәтлемен. Шөкер Алла дип, башларга да өлгермәде, нык мәгънәгә ия булган сүзен әңгәмәдәш. Чәчкә букетларын тотып кулларына Гүзәл Маликованың улы Гайсә, дус егетләре белән бергәләп, гомер бәйрәме белән котларга дип әнисен килеп керделәр фатирга. Туган көннәре һәммәбез өчен яшәешнең матур бер илһамландыргыч куанычлы мизгеле. Ямьле чагылышыдыр ул. Күпләрнең хис кичерешләре бер төрлерәк булса кирәк бу уңайда. Һәм ел сайын шулай. Инде ничә тапкыр кабатлансалар да алар туган көннәре. Янып дөрләсәләр дә күңелләрдә якты дөньяга барлыкка килү белән бәйле әлеге тойгылар. Шулай бит. Дөнья күреп, әлеге хис кичерешләрне үзегездә инде күп тапкырлар татырга өлгергән тамашачы дусларым. Гомер бәйрәме туган көннәре тирәсендә оештырылган очрашу барышында җырчылар һәм музыкантлар гаиләсендә тапшыру героеның якындагы улы Гайсә һәм аның иҗади дуслары катышында матур җыр яңгырамаса, һич дөрес булмас дип уйлыйм. Әмма иң әүвәл әйдәгез Гайсә Маликовның сәнгатькә беренче адымнарын ясау хакындагы әнисенең фикерләрен тасвирлаучы гаилә архивындагы күптәнге видео язмага күз атыйк. Менә 3 яшендә вакытта җырларга өйрәтә башлаган инде. Мин җырламыйм, җырчы да булмыйм әнием ди. Шуннан соң әйтәм, ничек инде ул әтиең дә җырчы, абыең да җырчы, җырларга кирәк дип, шулай өйрәтә башлагач, җырлап китте. Менә концертларда да җырлый, гармунда да уйный башлады. Һәм дәвам итә дә ул. Төрле музыкаль инструментларда тамашачы күңелләрен тибрәтү. Бүген инде Гайсә Маликов 15тән артык уен коралында уйнарга сәләтле егет булып җитлекте. Әнисенә кушылып еш кына җырларын да килергә ярата ул. Ялт-йолт итеп, күзләрнең яуларын алып, ялтырап торган музыкаль инструментын кулларыннан һич төшермичә. Альберт абай, җырга килгәндә инде бу җырны әнием бик яратып җырлый. Бу инде Хания апа репертуарыннан җыр, Хания Фәрхи репертуарыннан. Хания апа белән инде әнием дуслар иде, җан дуслары иде. Минем белгәнемчә сез әле гаилә дуслары да идегез бу гайшла бит. Әйе, дөрес. Без инде Муса абыем белән Хания апаның концертларында да чыгыш ясаган бар. Соңгы концертында да катнаштыгыз бу.
Әйе, шул җырны ишеткәч, ничектер җылы булып та китә. Менә әнием аны яратып башкара. Гайсәнең абыйсы танылган Маликовларның зур уллары кайчандыр илебез күләмендә Рәсәйнең беренче каналларында да хәтта шәп итеп татарча җырлаучы, инде яшь үсмер буларак популярлык казанган талантлы Муса Маликов бүгенге көндә Алман илендә күрнекле мөгаллим, консерваториядә укыта һәм һәр даим үзенең музыкаль белемен ныгыту, үстерү өстендә эшли килә, тырышлый килә. Әнисенә булган хөрмәтен ераклардан моңлы котлаулары белән дә, туган якларына кайткач бергәләшеп, үзе белән башкарган җырлары аркылы да җиткерә килә Муса. Ана белән бала арасындагы җылы мөнәсәбәт талантларның җырларында еш чагылыш таба. Аларның сәхнә биографиясенә күз атсак. Якын кунакларны озатуга, озакламастан очрашуларга ният кылып, артист героебыз белән җылы да, җырлы да булган истәлек хатирәләр тулы аралашу дәвам итте. Гүзәлне гаҗәпләндергәне, нык итеп гаҗәпләндергәне яшәү дәверендә ниләр, нәрсә булды икән? Менә бер нәрсә истә калган, без Муса Германиядә торгач, Германияга ел сайын диярлек гастрольгә барадыр. Шунда Кирхада концертлар биргәндә Муса орган янына килеп утырды да, дөбердәтеп зур музыка уен коралы бит инде бу, немец уен коралы дип санала. Шуңа килеп утырды да, дөбердәтеп татарча җыр уйнап җибәрмәсме? Беренче тапкыр дөньяда булгандыр, шулай. Әйе, бу шаккаткыч булды. Немецләр дә аптырады. Ничек инде без татар киен уйный белә торган кеше юктыр органда дип уйлаган идек. Хөрмәтле тамашачылар, без Гүзәл ханымнан белдек бүген. Органда беренче тапкыр татар музыкасы яңгыраган. Күптән булды ул? Моңа инде байтак бер 10-15 ел бардыр. Гүзәлнең гомере буе яратып килгән җыр музыкадан кала диюем шөгыле нинди икән? Мин менә гомер буе биючеләрнең матур итеп хәрәкәтләр ясавына сыкланып яшәдем. Шуннан соң менә күптән түгел генә башыма шундый фикер килде. Мин инде әйтәм, ансамблемне өйрәтергә кирәк. Бию хәрәкәтләренә дә аерым биючеләр чакырадыр элек. Хәзер инде барсын да үзем хәрәкәтләрне теорик яктан да өйрәнеп, менә шулай итеп үзем бирергә тырышам. Килеп чыгамсың? Килеп чыга. Гүзәл гомернең, узган гомернең диюм, кайсы мәлләрен, нинди елларын сагынып искә ала икән ул? Альберт, әлбәттә, һәр кеше үзенең яшьлеген сагынып яши. Ә мин нишләптер балачагымны сагынам. Чөнки мин Казан кызы булсам да, бер үзем генә үстем, ләкин минем янда дәвәни бар иде. Менә шул дәвәнинең гомер буе инде шушы яшькә җиткәнче мин һаман сагынып яшим. Дәвәни балалар бакчасына илтә дә мине. Мин аны менә шулай итеп, дәвәни, зинһар өчен син инде тегендә кермә. Чөнки син минем белән татарча сөйләшәсең, аннары балалар миннән көлә дип әйтәдер. Менә шул нәрсә минем күңелемә сеңеп калган. Үземнең балаларым булгач та мин инде улларым, сез телегездән, татар телендә рәхәтләнеп сөйләшегез, куркмагыз. Менә шулай итеп өйрәттем кичкенәдән үк. Тамашачым инде аңлаган булса кирәк, бу юлсы да без үзебез өчен үзебез булдырган кагыйдәгә таянып эш итәбез. Гыга башланган сүзләр әйдәп баручы сорауларыбызны бирәбез.
güzel героебызга. Güzel gazet jurnallar укыймы, әллә инде күбрәк интернетта уздыра вакыт? Әлбәттә, Альберт, укыйбыз инде. Газет, журналда укыйбыз, интернетта да утырырга вакыт табабыз. Айруча менә мин Сөембикә журналын, Сәхнә журналын яратам. Балалар кичкенә вакытта без инде ай сайын булмаса да газет журналларга барабыз, кунак булып редакцияларга йөридек, әле алай гына түгел, концертларда, чыгышлар ясыйдык ул газета журналларда. Шуңа күрә бик күңелле итеп үткәрәдек. Гүзәлнең Галиҗәнәп театрга мөнәсәбәте. Альберт, театрга безнең мөнәсәбәтебез бик әйбәт. Чөнки менә балалар кичкенә вакытта Муса, Гайсә, айруча Гайсә инде бер спектакльне 20 мәртәбә карыйдык. Гыргыры кияүләр анда зәңгәр шәл, Әлдермештән Әлмәндәр, ул артистлар белән без бит инде айруча таныш, шуңа күрә сәхнә артына кереп, бөтенесе белән мәгълүмат кырып, Гайсә инде 20 мәртәбә караса, мин ул спектакльне 40 мәртәбә караган булырга мөмкин. Менә шундый мөнәсәбәттә идек без театрда. Күпләребезгә таныш Галигә барам әлене, халкыбызның әлеге җырлы иҗатын беләме героебыз? Галигә барам әле. Альберт, бу җырны татар хатыннарыннан кайсысы гына белми икән? Бу инде безнең танылган җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева репертуарындагы җыр. Әйдәгез, Хәмдүнә апа Тимергалиевны да искә алыйк бүген. Рәхмәт аңа шундый матур җыр бүләк иткән өчен безгә. Шулай бит? Гүзәлгә Голливудта артистланырга тәкъдим ителсә, нинди кинода төшәр иде дә, кайсы рольне башкарыр иде икән? Менә Клеопатра хакындагы фильмда Клеопатраны уйнаучы Моника Белучи. Миңа бик каты ошый. Әнә шулай гүзәл героебыз яхшы гына әңгәмәче булган ханымнан ямьле җаваплары да хайран гына алынды. Тамашачыларга исә тапшырыбыз героеның кайчандыр күркәм гаилә ансамблендә аның танылган тормыш иптәше Рөстәм Маликов һәм Маликовларның талантлы уллары Муса һәм Гайсә катышында бергәләп сәхнә тотуларын искә төшереп үтәсе килә. Нинди җылы аралашу инде ул. Ихласлылыкны якын иткән, балачак яшьлекне дә искә төшерергә ярдәм иткән, мәктәп елларын искә алмыйча. Гүзәл Галилеяны хәтерлиме? Мәктәптә белем алган чакларында. Астроном мәле ул, Альберт? Шулай, ахры шулай. Мин җир кешесе буларак, йолдызларга карап, сыкланып, хозурланып утырырга яратам. Йолдызлардан йолдыз атылганда, йөрәгемә кунды ялкыны, бер ялкыны, дөнья балкытырлык, сөю булгандыр ул ахрысы, сөю булгандыр ул ахрысы. Гүзәл галактикалар. Күктәге мавыктыргыч әлеге якты һәм караңгы ераклар хакында ниләр уйлый икән? Альберт, мин җирдә күпләр кебек ул турыда уйланам инде. Галактика дигән җирдә безнең кебек ике аяклы кешеләр бар микән? Ләкин мин бит инде фән кешесе түгел, шуңа күрә фән кешесе булмагач, мин инде гомер буе иҗатта, иҗат белән яшәргә, җыр белән яшәргә, яшәүне хуп күрәм. Гүзәл гарәпчә беләме? Дугалар укыштыргаларга якындагы киләчәктә ният кыламы? Мин Дәвани белән үскән кеше буларак, әлбәттә, Дәвани өйрәткәннәрне беләм, киләчәктә дә өйрәнергә ният кылам. Алла бирсә, шулай бит. Алла бирсә. Насыйбы булсын. Амин, шулай булсын. Гүзәлнең гарнитурлары,
Шкаф өстәл урындыклары ниндирәк икәнлеген күрү өчен без аш-су тулы кунак бүлмәсенә уздык. Бераздан. Нәкъ менә шунда дәвам итте героебыз белән кызыклы әңгәмә. Күбесенчә тәм-тем белән бәйле, җайлы гына темаларны күтәреп. Хәзергә. Гүзәл грушыгамы баллы булган, әллә инде грейпфрукткамы? Хайран ашы харчак өстенлек бирә. Альберт дөресен әйткәндә, ашысы, тешесе тормышта бик күп була. Булай да җитәрлек. Ләкин менә мин грушаны сайлар идем, ә күбесенчә мин апельсинга өстенлек бирәм. Апельсин яратам. Гүзәл гарнирның ни төрләренә өстенлек бирә икән өстәл артларында? Өстәл артында без ашарга яратабыз инде барыбыз да. Ләкин дөрес туклануга күчтек хәзер. Чөнки һаман вес арта, улгайган сайын яшь бара, үзең беләсең. Шуңа күрә без инде дөрес итеп туклануга күчтек һәм мин өстенлек бирер идем карабудайга. Чөнки иртә белән мин аны кичтән салып куям кефирга, шул карабудайны иртә белән иртәнге ашны ашап тормыйм, шуны ашыйм. Обедта инде төрләндереп ашарга тырышабыз, кич белән тагын шул карабудайга күчәбез. Гөлҗимештән нинди ризыклар әзерләп була икән? Гүзәлнең аш-су өлкәсендәге хәбәрдарлыгы хакында кызыксынабыз. Аш-суга дөресен әйткәндә бик осталык юк инде ул. Ләкин гөлҗимешне бакчада да үстерәбез. Чөнки аны карыйсы юк. Нәрсәдер сулар сибеп, нитеп, көн сайын. Шуңа күрә рәхәтләнеп җыеп алабыз да көз көне җимешләрен. Кыш буе шуның төнәтмәсен ишәбез. Дава була. Героебыз каршы булмагач килгән Гүзәлнең мөлкәтен дә тикшереп алырга булдык без. Шаян сорауларга елмаеп һәм шаярып биреләчәк җавапларга ният кылып. Гадәттәгечә кыскасы. Гүзәлнең гаражы бармы? Ә анда машинасы? Альберт, гараж да бар, машина да бар. Тәвәккәлләп утырган гына юк. Әлеге машинага. Әлеге машинага. Булыр Алла бирсә, шулай бит. Ә Гүзәлнең гәлүше бармы? Гәлүш тә бар, чөнки без бит инде бакчалы кешеләр. Бакчада берәү генә түгел, анда 5-6 кунаклар килгәч, барсына да киертәм. Г хәрефенә башланган сорауларны яудыруны дәвам итәбез Гүзәлгә. Гүзәлнең гыйльми дәрәҗәсе бармы? Әлегә юк әле. Бәлки киләчәктә булыр ансыз Алла бирсә. Киләчәктә булачак. Әлбәттә. Гүзәл гөлләр үстерәме фатирында? Әллә инде үзенә сәхнәләрдән букет, чәчәкләр бүләк итүне генә күп күрәме? Гөлләр дә үстерә, чәчәкләр дә ярата Гүзәл. Менә янәшәдә генә роза гөле, бик матур чәчәк ата торган гөл, җылга хәтта 2 мәртәбә ата. Аның җыры да бар бит. Гөлләр, гөлләр, чәчәк атыгыз, көннәр моңсу матурлатыгыз. Шулай булсын. Героебызның профессиональ кичерешләрен якыннанрак тоемлау теләге максаты белән без ул инде зак еллар хезмәт куйган Сәйдәш мәдәният үзәгенә героебызның инде икенче йортына әверелгән бинага юл алдык. Очрашып кызыклы кешеләр белән матур аралашуларны биредә дәвам итәбез. Ишекләрне ачып түргә узу белән без бер төркем җырчылардан торган дуслык ансамбле ду китереп репетиция ясаган вакытка дучар булдык. Исәннәрбез! Белгәнемчә сезнең җитәкчегезнең исеме Гүзәл. Гүзәлнең җыры бармы репертуарыгызда? Бар. Кил, Гүзәлем, өзеләс үзәгем. Кил, Гүзәлем, өзеләс үзәгем. Нәрсә җырлап җырлалар булар исәнмесез?
Яшьләре дә төрле, 18-дән 90-га тикле почти, һөнәрләре дә үзләренең, юристтан башлап гади туристка тикле, алары да бар биредә шөгыльләнүчеләр арасында, әмма бер нәрсә берләштерә аларны. Милли моңга мөхтәрәм мөнәсәбәт, татар җырына карата булган ялкынлы мәхәббәт. Ümitlerini ezmeyimiz indalaysa. Мен шундай яратамын да жирге, жырларга, бейерге, Güzel Исмагиловнаға мен 20 елдан артығырақ жүрем. 87 яш тула уже миңа, но мен жырларга, бейерге яратам. Хоп! Жырлап тұрам, дейіп тұрам, кіліп тұрам, ой жерлерім ұшамай. Жырлап тұрам, дейіп тұрам, кіліп тұрам, ой жерлерім ұшамай. Бардақшый, міне 80-ні қуам әлі. Ертен тұрып қорлар кірейм. Мұнда келем, жырлайым, бейім, бик көңілі, бик зор рахмет. İsənmisiz, mına 18 yaş, min Səydəşkə kiləm okudansın, güzel apaga, repertuar bik də ışı. Kstati, minəm әни jırlı, munda. Mına 17 yaş, tabip bulurğa isəbim, ukoldan qala kişilərini jırlab davalarga tilәgim. Dostluqtagı dostlarыбыз белән хушлашуга, тапшырыбыз герое белән кызыклы әңгәмәне дәвам иттек без. Гыга башланган тагы берничә бу юлысы инде психологик кичерешләр, хис тойгылар һәм уйланырга мәҗбүр итәрдәй сораулар Гүзәлгә. Гүзәл ханымның гадилек кебек сыйфатка кешеләр арасындагы мөнәсәбәте нинди? Гадилеккә мөнәсәбәтем бик әйбәт, чөнки мин үзем дә Казанда гап-гади гаиләдә туып үскән балам. Әгәр ширк кешеләргә Гүзәл ничегрәк карый? Андыйларга минем мөнәсәбәтем начар, мин аларга игътибар итмәскә тырышам, бүтәннәрен дә шуңа өндим. Һәм тагы бер акыллы фикер ишетәсе килә геройыбыздан. Әйтче безгә Гүзәл, горур булып калу өчен бу тормышта нишләргә кирәк адәм баласына? Горур булып калу өчен, минемчә, башта иң беренче чиратта кеше үзен үзе яратырга тиеш, һәм син үзеңне үзең яратканны белсәләр, тирә-юньдәге кешеләр дә сине хөрмәт итә башлыйлар. Гүзәл гашык булучан, тиз гашык булучан кешеме? Гомумән, гыйшык-мышык хакында нинди акыллы фикерләр җиткерер иде икән ул тамашачыларга? Мин күп кенә иҗат кешеләре кебек тиз гашык булучан кеше инде. Менә әни мәрхүм әйтәдер, уңга бар, уңганчы бар дип. Шуңа күрә Альберт син минем ул турда сорама инде. Гыйшык-мышык турында. Гыйшык-мышык турында сорап торма инде. Гүзәл гари-гари ясно, чтобы не погасло. Әйтеменә русчадагы ничегрәк карый? Килешәме ул? Янып, ялкынлы итеп, дәртле яшәү кирәклегенә җир кешесенә бу якты, матур дөньяларда. Янып, күйеп яшәргә кирәк бу дөньяда. Мин шул фикердә, Альберт. Гүзәл гармония барлыкка килсен өчен кешедә ниндирәк кагыйдәләргә таянып яшәргә кирәк дип саный. Гомумән, гүзәлдән гүзәл булу, бәхетле хис итү серләрен дә ишетәсе иде. Беренче чиратта яраткан кешең, яраткан эшең, йөзгә җитсәң дә елмайганда ялмаслык тешең булырга тиеш. Алла фәлсәфи җавап булды бу. Бүгенге тапшыру кысаларында геройыбызга бирергә теләгән хәзергә соңгы сораулар аның киләчәге белән бәйледиләр. Алар минем тирә инде хайран закка сузылган әңгәмәләр барышында һич кенә дә тыңгы бирми үз артымнан ярып йөрделәр. Ниһаять, җитте чират аларга да. Гүзәл ханымның грандиоз, аяктан егарлык биекләргә юнәлтелгән планнары ниндирәк икән киләчәккә? Планнар гади, балаларны өйләндереп, оныкларны күрергә язсын, һәм Аллаһ Тәгалә иҗаттан айырмасын, исәнлек, саулык бирсен. Менә шулай. Гүзәл гарантия. Тамашачыларны әле 15-20 ел ким дигәндә
үзенең җыр моңы белән сәхнәләрдән шатландыра алам үзләрен дигән гарантия бирә аламы? Әлбәттә, Альберт, насыйбы булсын. Ышанычлы бүгенге көн, ямьле матур киләчәк, саулык, сәламәтлек һәм уңышлар теләп калыйк бүгенге әңгәмәдәшебезгә. Әмин исә, хөрмәтле тамашачылар, шушы урында сезнең белән дә бүгенгә хушлашып торам. Безнең җылы нурлар тулы телевизион хикәя күңелләрегезгә хуш килгәндер дигән ышанычлы теләктә калабыз. Исән-сау булыгыз. Бик тиздән яңа, кызыклы, сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройлар белән очрашканга кадәр.